Концертқа билет Зейтеле радиокомпаниясы энергетик мәдәният сарайы белән берлектә автор башқарушы Фирдус Тимаев концертына шөһрәт билеты ойнатты. Бәйгенең шартлары гади, билетқа ия булу өчен ВКонтакте рәсми төркемдә теркәлергә һәм репост аша дусларга сөйләргә кирәк иде. Бер атна дәвамында төркемдә барлыгы 220 катнашучы теркәлде. Алар арасыннан җиңүчене шырахлы саннар генераторы билгеләде. Бәхет Зей үзәк дәваханәсендә шәфкать туташы булып эшләүче Ләйлә Шәрәпова елмайды. Ул 2 урынлы шөһрәт я булды. Бәйгегә нәтиҗә ясаучы генератор эшчәнлеге язмасын безнең төркемдә карарга була. Исегезгә төшерәбез, иҗади бәйгебез әле дәвам итә. Актив тамашачыларыбыз игътибарына иҗади бәйге. Зәйтеле радиокомпаниясе энергетик мәдәният сарае белән берлектә Россиянең халык артисты Хания Фәрхи концертына шөһрәт билеты уйната. Аңа ия булырга теләүчеләргә Хания ханымга багышлап шигырь юллар язарга кирәк булачак. Иҗат җимешләрен телерадиокомпанияның электрон почтасына җибәрү сорала. Аның адресын экранда күрәсез. Шигырьнең күләме буенча чикләүләр юк. Шигырь теләгәчләрне 24 март иртәнге сәгать 10-га кадәр кабул итәбез. Иҗат коллективы иң отышлысын сайлап алачак.